В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с мировой классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/ada. Шарль Перро Күлгенә. Борын заманда яшәгәндәй булгандый бер бәхетле гаилә. Әти, әни һәм аларның бердән-бер сөекле кызлары. Алар күп еллар хәсрәтсез, шатлык белән яшәгәннәр. Бер вакыт өйгә тирән кайгы килә. Кызга 16 яшь тулган елны аның әнисе авырып үлә. 2 ел узгач, кызның әтисе 2 балалы бер тол хатын белән таныша. Алар өйләнешәләр. Үги ана беренче көннән үк кызны күрә алмый. Ул аңа өйдәге бөтен эшне эшләргә куша һәм бер генә минутта тынычлык бирми. Кыз гел шундый сүзләр ишетә. Әйдә, ялкау, селкен, су алып кил. Идән себер. Нәрсә көтәсең син, шапшак, утын ташы? Пычрак эштән кыз чыннан да һәрвакыт көл һәм тузанга батып йөри. Тиздән барысы да, хәтта әтисе дә аны Көлгенә дип йөртә башлый. Кыз үзе дә исемен оныта. Көлгенәнең үги кардәшләренең дә холыклары әниләренеке кебек була. Алар кызның матурлыгыннан көнләшәләр һәм гел бәйләнәләр. Бер көнне якын тирәдә сүз тарала. Яшь шаһзадәгә зур сарайда бик күңелсез икән. Шуңа ул берничә көн дәвамында бал үткәрергә тели. И акыллыларым, ди үги ана үзенең ямсыз кызларына. Ниһаять язмыш сезгә елмая. Без балга барабыз. Иманым камил, икегезнең берсе һич шиксез принцка ошар һәм ул өйләнергә теләр. Ә икенчесе, дип беравыздан сорыйлар кызлар. Борчылмагыз, икенчегезгә дә берәр министр табарбыз. Кызлар сөенеп туя алмый. Бал буласы көнне алар көзге яныннан бер дә китми, күлмәк сайлый. Ниһаять бизәнеп, ясанып, алар каретага утыралар һәм сарайга юл тоталар. Китәр алдыннан үги ана Көлгенәгә булай ди. Без булмаганда эшсез утырам дип уйлама, мин сиңа эш табармын. Ул як-якка карый, өстәлдә зур кабак янында 2 тәлинкә тора. Берсе тары белән, икенчесе мәк белән. Үги ана аларның икесен бергә бутый. Менә сиңа төн буена эш, тарыны мәктән айыр. Көлгенә ялгыз гына кала һәм беренче тапкыр елап җибәрә. Ничек итеп тарыны мәктән айырырга соң? Бөтен кызлар балда күңел ача, ә ул йыртык киемнәрдән бер ялгызы утыра. Ничек еламаска? Кинәт бүлмә яктыра һәм ак күлмәкле матур кыз пәйда була. Кулында бәллүр таяк була. Балга барасың киләме? Бик килә, дип авыр сулый кыз. Күңелсезләнмә, Көлгенә, ди ул. Мин игелекле фея, хәзер сиңа ярдәм итәрбез. Бу сүзләрдән соң ул таягы белән тәлинкәгә кагыла. Бер мизгелдә тары мәктән айырыла. Тыңлаучан булырга сүз бирәсеңме? Шул очракта мин сиңа балга барырга ярдәм итәм. Тылсымчы кызны кочаклый һәм дәвам итә. Бакчага бар һәм кабак алып кил. Көлгенә бакчага чыга. Иң яхшы кабакны ала һәм тылсымчыга бирә. Әмма бу кабак аңа ничек ярдәм итә аласын, ул һич аңламый. Тылсымчы кабакка таягы белән кагыла һәм кабак шунда ук алтын белән йөгертелгән каретага әйләнә. Аннары тылсымчы капкынга күз сала. Анда 6 тере тычкан утыра иде. Ул Көлгенәгә капкынны ачарга куша. Һәр тычканга таягы белән кагыла һәм тычканнар матур атка әйләнәләр. Тылсымчы уйлана. Күчерне каян алырга икән? Капкынга күсе эләкмәгән микән, ди Көлгенә. Күседән күчер ясап була. Дөрес, ди тылсымчы. Капкында 3 зур күсе утыра иде. Тылсымчы иң зурысын һәм мыеклысын сайлый. Таяк белән кагыла һәм күсе таза мыеклы күчергә әйләнә. Аннары тылсымчы Көлгенәгә бакчадан 6 кәлтә йылан алып килергә куша. Аларны ул алтын киемнәргә киенгән 6 хезмәтчегә әйләндерә. Менә хәзер балга бара аласың, ди тылсымчы Көлгенәгә. Син канәгатьме? Әлбәттә, мондый шыксыз күлмәктә мин ничек барыйм?
Тылсымчы көлгенәгә кагыла һәм иске күлмәк алтын һәм көмеш кыйммәтле ташлар белән бизәлгән күлмәккә әйләнә. Шулай ук тылсымчы аңа бәллүр туфлиләр бүләк итә. Мондый матур туфлиләрне бер кемнең дә күргәне юк. Бар балга, сөеклем, син моңа лаек, ди тылсымчы. Әмма исеңдә тот, сәгать 12дә минем тылсымның көче бетәчәк. Синең киемең яңадан искегә, ә карета гади кабакка әйләнәчәк. Исеңдә тот. Көлгенә тылсымчыга балдан вакытында китәргә сүз бирә. Ул бик бәхетле иде. Патша улына балга таныш түгел бер шаһбикә килде дип хәбәр итәләр. Ул аңа каретадан чыгарга ярдәм итә. Көлгенә залга керә. Бөтен кеше дә аңа карый. Бу кем тагын, дип сорыйлар Көлгенәнең үги кардәшләре. Залда шунда ук тынлык урнаша. Кунаклар биюдән, скрипкачылар уйнаудан туктыйлар. Алар барысы да шаһбикәнең гүзәллегенә сокланалар. Нинди матур кыз, дип пышылдыйлар. Патша үзе дә аннан күзен алмый. Хатыннар аның күлмәген карыйлар. Иртәгә үк үзләренә дә шундыйны тектерергә телиләр. Шаһзадә кызны биергә чакыра. Кыз бик матур бии иде. Тиздән төрле тәмле ризыклар, җиләк-җимешләр чыгаралар. Әмма шаһзадә аларга кагылмый. Ул гел шаһбикә янында йөри. Ә кыз кардәшләре янына килә. Ягымлы итеп сөйләшә һәм әфлисуннар бирә. Кызлар таныш түгел шаһбикәнең мондый игелеклелегенә бик гаҗәпләнәләр. Әмма вакыт уза. Көлгенә тылсымчының сүзләрен истә тота һәм гел сәгатькә карый иде. 12 тулырга 5 минутта кыз кинәт биюдән туктый һәм сарайдан чыга. Аны алтын карета инде көтә. Көлгенә өйгә кайта һәм тылсымчыга рәхмәт әйтә. Аннары өйгә үги әнисе һәм кызлар кайталар. Көлгенә аларга ишек ача. Узак булдыгыз сез балда, ди ул күзләрен уып, әйтерсең әле генә уянган. Балга шундый матур шаһбикә килде, дип сөйли кызлар. Оннан матуррак бер кем юк. Безнең белән дә бик игелекле иде. Мин кушканны эшләдеңме син, дип кырыс сорый үги әнисе. Тарының мәктән аерылган күргәч, кызлар һәм әниләре бик гаҗәпләнәләр. Икенче көнне алар тагын балга барырга әзерләнә. Бу юлы синең эшең күбрәк булачак, ди үги әни. Менә сиңа бер капчык борчак белән кушылган фасоль. Борчакны фасольдән айыр, югыйса сиңа начар булачак. Көлгенә тагын ялгыз кала. Әмма бер минуттан бүлмә тагын яктыра. Тылсымчы кызга тагын ярдәм итә. Ләкин бу юлы Көлгенә вакыт турында тәмам оныта. Музыка, бию һәм бәхет аны 7 кат күккә алып китә. Көлгенәгә бик күңелле була. Кинәт сәгать 12 тула. Көлгенә кулларын шаһзадә кулыннан тартып ала һәм йөгерә. Шаһзадә аның артыннан йөгерә, әмма куып тота алмый. Ул баскычта нәрсәдер күрә. Бу башмак була. Аны шаһбикә югалткан. Егет аны ала һәм үзенә сүз бирә. Гомер буе эзләячәк, әмма шаһбикәне табачак. Шаһзадә сакчылардан сорый, әмма шаһбикәне беркем күрмәгән. Сарайдан иске кием кигән хәерче кыз гына чыккан. Каретада хезмәтчеләр дә юк иде. Шуңа Көлгенә өйгә үзе кайта. Аның кулында бәллүр туфли гына була. Син кайда булдың? Тагын эшсез йөрдеңме? Дип сорыйлар иде. Әмма эш бүлмәсендә үги әнисе 2 капчык күрә. Аның берсендә борчак, берсендә фасоль иде. Аның әмере үтәлгән иде. Шул көннән соң шаһзадә матур кызны эзли башлый. Ул башмакның хуҗасына өйләнәм дип әйтә. Башмакны ул бик күп кызларга кидереп карый, әмма ул беркемгә дә ярамый. Тиздән шаһзадә Көлгенә яшәгән өйгә килә. Үги кардәшләре башмакны кияргә йөгерәләр. Ләкин аларның аяклары зур. Шаһзадә инде китәргә тели. Шул вакыт Көлгенәнең әтисе: "Туктагыз, Галиҗанап, безнең тагын бер кызыбыз бар." Шаһзадәнең күзләрендә өмет чагыла. "Тыңламагыз аны, Галиҗанап", ди үги ана. "Нинди безнең кызыбыз булсын инде бу?
Бу безнең хезмәтчебез, шапшак кыз. Нишләтәсең? Патшалыктагы бөтен кызда туфлине киеп карарга тиеш, ди принц авыр сулап. Көлгенә башмакны кия. Ул аңа яраклы була. Кызлар бик гаҗәпләнәләр. Көлгенә кесәсеннән икенче башмакны чыгара. Кызлар тагында күбрәк гаҗәпләнәләр. Шаһзадә кызның күзләренә игътибар белән карый һәм таный. Синмени инде ул миңа таныш булмаган гүзәл кыз? Шул мизгелдә тылсымчы килә һәм таягы белән Көлгенәнең иске күлмәгенә кагыла. Ул шул чак бик матур күлмәккә әйләнә. Үги кардәшләре балга килгән матур Шаһбикәнең кем икәнен беләләр инде хәзер. Алар Көлгенә алдында тезләнә һәм аңа карата начар мөнәсәбәттә булганнары өчен гафу үтенә. Көлгенә кызларны үбә һәм гафу итә. Икенче көнне Көлгенәне сарайга алып баралар. Берничә көннән Шаһзадә аңа өйләнә һәм туй ясый. Көлгенәнең күңеле дә бик матур була. Ул үги кардәшләрен сарайга ала һәм сарайның зур түрәләренә кияүгә бирә. Һәммәсе дә озак һәм бәхетле яши. Интересно, правда? Сейчас предлагаем вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/ada. Также подписывайтесь на наши соцсети, мы есть в ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше встретимся на следующей неделе. Цобулас!